Исәнмесез. Дөнья студиясында туган якның тарихын өйрәнүчеләр турында сөйлибез. Узган елда бу турыда 2 курултай конференция булды. Бөтен Россия һәм Татарстан краеведларының туган якны өйрәнүчеләрнең конференциясе. Ә инде быел 1-3 апрельдә шундый ук конференция Казанда тагы булачак. Бу турыда без Татарстан буенча шушы краеведларның туган якны өйрәнүчеләрнең җитәкчесе Альберт Бурханов белән сөйләшәбез. Альберт әфәнде, әйдә искәле. Салам алейкум. Беренчедән мин күп нәрсәне сезгә әйтеп бирим. Менә безнең татар халкына, безнең татар зыялыларга ул төбәкне өйрәнү бик электән килгән дип әйтергә була. Мәсәлән, 19 гасырның һәм азагында һәм 20 гасырда безнең интеллигентлар, зыялылар татар күбесе тарих белән кызыксынып, Каим Насыри, Шәгабетдин Марҗани һәм элгәрәк тә бераз һәм башка Хади Атласилар һәм башкалар татар тарихын өйрәнә башлады. Милли тарихны икенчедән безнең төбәкләрнең тарихын. Шул төбәк ул нәрсә менә Татарстанда төбәк, минем авылым яки минем гаиләм төбәкме? Минем беләсезме? Валиевлар гаиләсенең тарихы. Менә төрле конференциялар үткәргәндә региональ дигән сүзне, төбәк дигән сүзне һәр вакыт төбәкара конференция үткәргәндә ул терминны куям. Ул бит беләсез, моны төрле чагынарга була. Төбәк дип әйтергә була, районны. Авылмы, районмы, республикамы? Ул регион, менә мин сезгә әйтәм, төбәкне төрлечә карарга була. Беренчедән бу район дип әйтергә була. Мәсәлән, мин Ютазы регионы дип әйтәләм, ире төбәге дип. Икенчедән әйтергә була Көнчыгыш Татарстан, мәсәлән, Казан арты. Ләкин Татарстанда төбәк дип әйтергә була, Евразияда төбәк дип әйтергә була. Ул төрлечә карый. Кайсы яктан карыйсыз? Айдан карыйсыз. Каюм Насыри үзенең Ашастыр якларын өйрәнгәнме? Әллә бөтен Идел буен өйрәнгәнме? Беләсезме, Каюм Насырины алганда мин аның бик кызыксындым. Ул этнография, археология, борынгы тарих, урта гасыр тарих белән кызыксына, татар халкы кайдан килеп чыккан, ничек формалашкан, ничек хәзерге ул яшәгән заманда. Ул күбрәк инде үз яшәгән төбәк тарафында хәзерге Яшел Үзән, Чувашияның Козловский районы һәм Тау ягы дип әйтик, бөтен менә Апас ягы һәм Тәтеш ягы белән бик күбрәк кызыксынган. Ләкин ул башка татар төбәкләре белән дә игътибар итеп тырышкан. Ризаетдин бит Фәхретдин шул яктан томырлады. Менә син тарихчы, археолог. Краевед, туган төбәкне өйрәнүче ул бит я укытучы, я агроном, үзенең төбәк, үзенең районын күрше авылдагы авылларны өйрәнә бит инде ул. Алар менә сезнең кебек профессиональ тарихчыдан нәрсәсе белән аерылалар? Беләсезме, мин булай дип уйлыйм. Вакытында 90-нчы елларда мин безнең сәяси җитәкчеләргә һәм галимнәр арасында сөйләгәндә, Татарстанны мин монда кайткач инде районнарны, төбәкләрне өйрәнергә кирәк дигән, ул әйтә торганнар, бу тарих түгел. Бу тарих түгел, бу профессиональ тарих белән шөгыльләнергә тиеш. Һәр соңгы еллыкта безнең галимнәр һәм җитәкчеләр аңлый башладылар. Татарның һәм башка милләтләрнең дә тарихны белү өчен туган авылдан, туган районнан өйрәнергә башларга кирәк. Төбәктән башларга кирәк. Шуның өчен хәзер тарихта рус телендә ул региональная история дип әйтелә. Ул термин хәзер керә башлады. Локальная, региональная история дип әйтәбез. Шуның өчен безнең бит зур тарихны язу өчен кичкенә ерактан менә син эшләдең, син дип сөйләшәм дус булгач күптән. Биектау районында бик тузынып менә шул турыда конференциялар үткәреп бирдең. Ул Биектау районының үзенең тарихы бармы ни ул? Һәр районның тарихы бар, без просто аны дөресен әйткәндә өйрәнеп бетмәгәнбез, игътибар итмәгәнбез. Менә без сез әйттегез, сорау башладыгыз, галим, төбәкче һәм башка. Мин әйтергә, алай дип әйтергә була. Мин булай дип уйлыйм. Төбәкне өйрәнгәндә без бергә өйрәнергә кирәк. Беренчедән профессиональ тарихчылар, мәсәлән, галимнәр, икенче яктан авылда яки төбәктә яшәүче краевед төбәкче дип әйтәбез, или төбәк өйрәнүче. Мәсәлән, кем ул булырга мөмкин? Беренчедән безнең татарда һәр вакыт зыялылар арасында ул укытучылар. Тарих укытучысы, әдәбият укытучысы, география укытучысы. Икенчедән әйтергә, музейлар бар, авылларда бар, районнарда музейлар бар. Аларның җитәкчеләре һәм анда хезмәт итүчеләр. Шуннан соң районнарда газетлар бар, анда журналистлар, алар да тоже кызыксыналар. Алар да тарихны язалар. Соңгы вакытта менә алыйк, Чирмешән районында генә былтыр без конференция үткәрдек. Анда минем санау буенча 42 авыл бар. Шул 42 авыл турында уже 71 китап язылган. Ул бит зур. Димәк, анда 71ме яки анда 30-40мы тарихчы бар дигән сүз? Күбрәктер дип уйлыйм. Чөнки менә кемнәр яза белә, кемнәр Чирмешәнне белгән кеше.
Dokumentlardan, Күбесе аларның инде Чирмешәндә туып үссәләр дә, ләкин Әлмәттә яшиләр, андыйлар да бар. Менә шу һәвәскәрләрнең алар тарих ягыннан, гыйлем ягыннан калышмыймы тарихтан? Сездә Монда ике төрле кара килә. Галим, менә профессионал галимнәр, тарихчылар, алар методиканы яхшы беләләр. Ләкин алар авылда яшәмәгәч, ул җирдә яшәмәгәч, материалны халыкка кирәкме менә бу шушы авылның тарихы? Менә син менә бер заман үткәреп ята идең, Биектауда конференция барып чыксам, ул вакытта Рөстәм Миңнеханов район башлыгы бик шәп конференция үткәреп ятасың. 95 елда, Ниндидер китаплар да 6 декабрьдә. Хәтереңдә инде. Бар, мин китап чыгардык без. Бик сирәк була торган хәл бит инде ул. Ул әйтергә кирәк, ул Менә ул җитдиме шушы конференция һәм бу китапларыгыз? Биектауның тарихы бармы, юкмы? Биектауның хәзер тарихы бар дип әйтергә була, чөнки беренчедән без бу конференциядан соң 3-4 елдан чыгардык. 99 елда Очерк истории Высокогорского дигән китап. Ул хәзер инде аның тиражы бетсә дә, аны яңадан бастырдылар, беренче тапкыр чыгардылар. Ул һәр районда менә ул беренче, безнең күп районнарда конференциялар булды һәм китаплар чыкты. Ләкин профессионал өлештә язылган, анда ул китапның 80% язылды тарихчылар белән, 20% анда яшәгән журналистлар һәм төбәкчеләр белән. Узган елда булган менә бу бөтен Россия һәм Татарстан краеведларының конференциясе кемнәр үткәрде? Менә шушы һәвәскәрләрме, әллә сезнең кебек тарихчылар монда, Мин профессорлар да булды, беренчедән генерал армиядә булды әле анда, беренчедән Гараев, Махмуд Гараев. 2015 елдан бирле безнең беренче форум булды. Беренче форум татар 15 елда булды, ноябрь айында. Аны без Казанда теге милли үзәктә үткәрдек, Казанда. Аны ярдәмендә безнең конгресс аркылы, татар конгрессы аркылы. Икенчесе инде без февраль айында 2016 елда беренче тапкыр Татарстан төбәкчеләренең конференциясын үткәрдек. Гамәли конференция, фәнни гамәли конференциясы. Шуннан инде 2016 елда безнең бөтен татар төбәкчеләренең форумы булды, инде съезды дип әйтергә була. Сез аны яхшы беләсез. Менә безнең инде 2 ел үтеп килә, безнең Татарстандагы төбәкчеләрнең формалашуына һәм рәсми формалашуына эшләрне без булай да алып бардык һәр вакыт. Әлдә алып барабыз. Ләкин формалашу менә шунда башланды. Без анда безнең советны, инде шураны сайладык. Аның һәр төбәктән, зур төбәкләрдән вәкилләр 21 кеше керә аңа. Хәзер инде без менә алла Бу бир. бөтен Россия советы. Юк, Татарстан буенча мин сүз барам. Россияны хәле безнең проблемалары күп, анда эшләр кирәк. Без әйтеп китәргә, һәр Татарстанныкы безнең эшләр киттек. Һәм аның җитәкчесе Альберт Борханов. Татарстан буенча мин, Россия буенча Аблязов инде. Алай булгач искә төшерик хәзер. Менә былтыр шушы конференциялар вакытында 800 китаплы күргәзмә булды. Мин шаккаттым. Меңәр битле тышлыкта бар, кагаз тышлыкта бар, юкасы да бар, бик фәннилеге дә бар, гади дә бар. Менә шунда бит бурычлар куелды. Хәзер яңасына әзерләнәбез. Нинди бурычлар куелды соң анда һәм бу бурычларны ничек үтәлә башлаганын искә төшерсәк, Мин бүгенге максат. хәзер инде күбрәк Татарстанныкын әйтәсем килә. Зурны әйтмим әле пока. Әйдә, Татарстан Анысы безнең ел вакыт бар әле безнең эш бара. Хәзер беренчедән без менә без хәзер инде Алла бирсә 3-5 апрельдә үткәргә тиешбез безнең съезд Татарстанның төбәкчеләренең. Без анда 150-гә якын кешене җыярга тиешбез. Татарстан буенча һәр районнан 2-4 кеше инде делегатлар булачак, һәр конференциялар бар анда, сөйләү бара. Кайсы төбәкләрдә, мәсәлән, Әлмәттә, анда үзләренең төбәкчеләренең идаралары Төбәкчеләрне районда кем эзләп таба? Андагы мәдәният бүлегеме, администрациямы, үзләреме, мәгариф Мин бүлегеме? булай дип әйтәм, монда төрлечә карар кирәк. Әле Беренчедән сездә исемлек булдырдыгыз инде бу турыда. бар, бездә исемлек бар бик зур. Мин булай дип әйтәм, бездә төрлечә карар кирәк. Кайсы регионнарда, кайсы төбәкләрдә, районнарда аны администрация алып бара. Яки музей, яки бүлек культура бүлеге. Бер районның исемен әйтеп искә алыйк әле. Мәсәлән, мин әйтәм сезгә. Икенче яктан караганда төбәкчеләр үзләре җыелалар. Өченче варианты без Ажгырып торалар булар инде. андыйлар да бар. Мәсәлән, Патриотлар үзләренә бар андыйлар. Кайсы якта без менә мин экспедиция вакытында без җыелабыз, администрация һәм үзебез тәкъдим белән чыгабыз, конференция үткәрәбез. Шул конференциядан соң без аларның төбәкләрен җыеп, алар белән бергә эшләбез. Бер яктан анда галимнәр килә Казанның иле шунда җирле яшәүче кандидатлар да бар кайсы районнарда, мәсәлән, Мәлмәт, Бөгелмә һәм башка.
Шуннан соң икенчедән караганда да җирле төбәкчеләр бик актив эшләүчеләр. И администрациянең кайсы җитәкчеләр, мәсәлән, главаның урынбасары яки исполкомда андый оларак кешеләр бар. Мәсәлән, алар пенсияга чыгарга тиешле 3-4 елдан, алар тарихны кызыксына башлар. Шуларның арасында спонсорлар да килеп чыга кайсылар. Мәсәлән, нефтяниклар арасында кемдер эшләгән нефть буенча, кемдер Берәү мәгълүматын җыя һәм яза, берәү чыгарырга акча бирә. алай да була. Менә мин хәзер Үзләре теләп. төрлесе бар. Төрлесе бар, монда төрлечә карар килә. Кайсы вакытта китап әзер, ләкин акча юк, 1-2 ел ята. Кайсы вакытта син әле китап язмагыз, сиңа тәкъдим итәләр. Менә яз, пожалуйста. Мин сиңа акча бирәм, эшләгез. Хөрмәтле караучылар, әйдәгез шушы мизгелдә Альберт Борһанов белән әңгәмәнең туктатып тәнәфес ясап алабыз. Киләсе тапшыруда аның дәвамын карарсыз.